Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда Теләче телевидениесе атна вакыйгалары тапшыруы. Студияда Лилия Кыямова бүгенге чыгарылышта. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рәфкат Кантюковның ярдәмчесе Гүзәлия Минкина яна районга килде. Халыкны нинди сораулар борчый? Быел бөек шагыйрь Габдулла Тукайның тууына 130 ел тулды. Шул уңайдан районыбызда бәйрәм чаралары узды. Хәбәрсез югалганнарны да табалар. Районга ирекле эзләү отряды вәкилләре килде. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рәфкат Кантюковның ярдәмчесе Гүзәлия Минкина яна районга килде. Ул халыкны борчыган сорауларны тыңлады. Райондашларыбызны борчыган мәсьәләләр шишелмәслек түгел. Мисалга, Кече Кибә-Хуҗа авыл җирлеге халкы журналист Бөек Ватан сугышы партизаны 1942 елны геройларча һәлак булган Мурат Мустафинга истәлек тактасы куюны сораса, бер райондашыбыз урын өстендә авырып ятучы туганына операция ясатырга акчалата ярдәм итүне үтенде. Мин депутатлар исемендән кешеләр белән сөйләшеп, кешеләрнең инде бүгенгә сораулары бар. Ләкин мин ул сорауларны бөтенесен алып киләм. Рәфкат Абдулхаевич ул карый да обязательно менә бер ай нидән карап әйтә, кайчан можно решать, учетмешле кайчан нельзя решать. Ләкин менә инде ничә ел Рәфкат Абдулхаевич монда депутат, без приемны һәр вакытта да алып барабыз. Кешеләр күп килмәсә дә, ләкин кайчан күбрәк киләләр, кайчан әзрәк киләләр. Инде сораулар белән киләләр депутатка. Беренчедән газификация турында, икенчедән материальный помощь ничек булса да тырышып булышырга дип. Өченчедән безнең хәзер бик яшь главалар поселениялар, алар бик тырыша эшлиләр дә Телечинский районда, ләкин менә спортивное сооружение, анда детская площадка, менә шундый вопрослар белән дә киләләр. Быел Бөек Ватан сугышы тәмамлануга 71 ел тула. Шул кадәр вакыт үтсә дә, сугышка китеп хәбәрсез югалганнар, үз туганнарының каберләрен белмәүчеләр, аларны һаман да эзләүчеләр бихисап. Хәтер китабы кебек китапларда сугышта һәлак булганнарның исемлеге кара хәрефләр белән уйлап язылган. Берничә томда чыккан бу китаплардан һәркем үз туганын, ирен, улын эзли. Күптән түгел район Туган як музеена ирекле эзләү отряды вәкилләре килде. Мин инде теге сугышта югалган әнинең абыйсы бар. Бер хәбәрдә юганың койда икәнлеген. Бүтән кешеләрне табып газетка чыгарганнар бер көнне. Шушында киләләр икән, менә бу ниләр Казаннан киләселәрен белгәч, бер елны килгәннәр, мин җитешә алмаган иманда. Шул абыйның койда, ничек койда үлгәнлеген шуны белү өчен иттем. Әни исән әле исән вакытында белсен иде инде абыйсының ничек кой тирәдә сугышканын. Теләчедә яшәүче Әлфинур Апазахирова район Туган як музеена әнисенең 1914 елда туган бер туган абыйсын эзләп килгән. Ул сугышта катнашып хәбәрсез югала. Казаннан бер төркем отряд җитәкчелеге килүен белгәч тә, ул бирегә ашыга. Ул абыегызның кайларда сугышканы билгелеме? Ленинград тирәсе дип әйткәне әнинең бер сеңлесе. Ансульдиндан ул апабыз. Менә ничек белмим, әйтә алмыйм точно. Бик хәтәр җирләрдә булганнар дип әйттеләр. Ачлыктан интеккәннәр, агачлар ашаганнар, тамырларны ашаганнар. Аның китабы булган, синнән укый алмыйсың, тыңлыйм, йөрәгем күтәрә алмый диде инде ул. Казанда эшләп килүче ирекле эзләү отряды Әлфинур апа кебекләргә ярдәм кулы сузарга әзер торучылардан. Әлеге отряд белән Казан Кремльнең Бөек Ватан сугышы музей мемориалы җитәкчесе Михаил Валерьевич Черепанов җитәкчелек итә. Музей җитәкчесе эзләү эшләрендә ярдәм итүче Паралакс оешмасының финанс җитәкчесе Дмитрий Кузнецов район Туган як музеена да шул нисбәттән килгән. Шул ук көнне районга килгән бу төркем Әлфинур апага берникадәр мәгълүмат та җиткерә алды. Вот на сайте в интернете ВВД мемориал он числится пропавшим без вести в мае 45-го. Прямо четко написано: Тюлечинский район, Старый Жирей, Ахмед Галимов, Габдрахман Ахмед Галимович. Но, к сожалению, пока места гибели нет. Вот. Это значит, что так как он довоевал до конца войны, надо посмотреть журнал призыва. Прямо либо здесь в военкомате, вот есть сейчас их оцифровали, эти журналы призыва, да? Либо это еще вот сдается сейчас непосредственно в Спасский военкомат,
нашему медхату военкому, и он уже обрабатывает. То есть уже не сами документы нужны, а только цифровые копии. И вот там может быть его полевая почта. Вот если полевую почту вычислить, прочитать вот хотя бы 4 циферки, можно расшифровать, какой это был полк, какая дивизия и где конкретно он мог погибнуть. Казаннан килгән кунаклар Теләче районыннан хәбәрсез югалган 38 райондашыбызның исемлеген дә алып килгән иде. Бәлки аларның туганнары исәндер, һәр авыл җирлегенә бу исемлекләр таратылачак диде алар. Моңа кадәр әлеге отряд хәтер китабын эшләү белән мәшгуль булса, хәзер хәбәрсез югалганнарны эзли. Аларны табып, туганнарына кайда вафат булганлыгын җиткерү дә зур эш. Солдатлар ничек фронтка киткән булса, шулай югалады. Республика буенча хәбәрсез югалганнарның саны 180 мең. Ну, в общем-то, до этого я руководил рабочей группой книги памяти, создавали мы книгу памяти и погибших, и они вернулись с победой ветеранов, и жертв политических репрессий. А сейчас вот мы как раз при поддержке Дмитрия Ивановича Кузнецова разыскиваем пропавших без вести наших земляков, которые, к сожалению, до сих пор, как ушли на фронт, так и считаются пропавшими. Да, вот у нас по республике 180 тысяч. Не могу конкретно сейчас вот сказать, сколько по Тюлечинскому району, но разговор идет о нескольких тысячах тоже. И вот почему сейчас, вот в ближайшее время, удалось найти по архивам 38 уроженцев Тюлечинского района с местом гибели. И вот сейчас разыскиваем уже родственников, чтобы выдать им настоящие копии извещений. Да. Һәм иң мөһиме бу эзләү отряды вәкилләре исән булган ветераннарга сугыш тамамланып та тапшырыла алынмый калган бүләк кәгазьләрен ияләренә җиткерү белән мәшгуль. Теләче районыннан әлеге бүләк Үзәк авылында яшәгән, кызганыч инде вафат булган Бөек Ватан сугышы ветераны Василий Григорьевич Маловка бирелгән була. Михаил Черепанов 3-нче дәрәҗәдәге Дан ордены таныклыгын Үзәк авыл җирлеге башлыгы Вальтер Котниковка тапшырып, бүләкне ветераннарның туганнарына бирелүен сорады. Район Туган як музеенда музей җитәкчесе Әлфия Билалова оештырган бу чара әле дәвамлы булыр дигән өмет бар. Чөнки районга килгән бу игелекле кешеләр хәбәрсез югалганнарны эзләү эшләрен дәвам итә. Йөрәк хәтере исеме белән эшләп килүче проект бик күпләргә ярдәм иткән инде. Лилия Кыямова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 22 апрель көнне муниципаль район советының чираттагы 8-нче утырышы узды. Утырышның көн тәртибендә төп мәсьәлә Теләче муниципаль районы бюджетының 2005 елда үтәлеше турында. Быел татарның иң бүйек шагыйры Габдулла Тукайның тууына 130 ел тулды. Шул уңайдан районыбызда да төрле чаралар узды. Балалар бакчаларына йөрүче нәни сабыйлар да Тукай шигырьләрен, җырларын өйрәнгән. Шатлык балалар бакчасыннан без әзерләгән репортаж. Апрель айында Бүйек Татар дөньясы Тукайны искә ала. 26 апрель көнне бүйек шагыйрь Габдулла Тукай тууына 130 ел тулды. Халык Тукайны олылый, бүйекли. Инде әллә ничә буыныңа күңелен бушата. Районыбызның Шатлык балалар бакчасында да Габдулла Тукай туган көне уңаеннан чара узды. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны ширәм белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укыса. Кичәгә Шүрәле, Су анасы һәм башка әкият геройлары кунак булып килде. Сабыйлар Габдулла Тукайның шигырьләрен сөйләде, җырларын башкарды. Шунысын да әйтергә кирәк. Бакчада балаларга кече яшьтән үк Тукай шигырьләре аша тәрбия, билем бирелә. Әлбәттә, безнең Шатлык балалар бакчасында балалар Габдулла Тукайны үтәләр. Менә быел да без Габдулла Тукайның 130 еллыгына багышланган зур кичә уздырдык. Бу кичәгә әзерлек бүген кичә генә түгел, алдан әзерләнәбез. Ел дәврендә без балалар белән әкиятләр карыйбыз. Әкиятләрне укыйбыз. Аларга шушы шигырьләрне ятлатабыз. Туган тел җырын искә төшерергә тырышабыз, җырлыйбыз алар белән. Һәм шушы әкиятләр аша уеннар уйныйбыз. Аларга тәрбияви, әхлакый тәрбия бирергә тырышабыз. Габдулла Тукайның туган көне уңаеннан узган кичәдә балалар җырлап шигырь сөйләп кенә калмады, аның әсәрләрен дә сәхнәләштерде. Үзеннән соң 10 меңнән артык шигъри юллар, 50 биткә якын проза әсәрләре язып калдырган шагыйрь өлкәннәргә генә түгел, сабыйларга да якын. Бүген дә сабыйлар ул язган Шүрәле, Су анасы кебек әкиятләрне тыңлап үсә. 9 май бүйек җиңү бәйрәме якынлашкан көннәрдә хәбәрчебез Илмира Әхмәтҗанова ветераннарның сугыш хатирәләрен тыңлавын дәвам итә. Бүген Олы Норсы, Айдар авылларында яшәүче ветераннарның хатирәләрен яңартырбыз. Санаулы көннәрдән кабат бүйек җиңү көнен
9 майны билгеләп үтәчәкбез. Байтак еллар узса да, канлы вакыйгалар ветераннарыбыз күңелендә бүген генә булган кебек. Аланырса авылында гомер итүче Гарифулла Габайдуллин да яшь кына сугыш хатирәләрен яңарта. Аны авылда эшләп йөргән җиреннән сугышка алып китәләр. Бу вакытта Гарифулла абыйга 17 яшь кенә тулган була. Гарифулла абый, сугышка кайчан чыгып киттегез икән? Ничәнче ел булды икән? Менә шуларны хәтердә яңартып китегез әле. Сугышка кергәннеме? Әйе, сугышка кергәнне. Кайларда сугыштыгыз, кайларда булдыгыз? 1944 елны Куйбышев шәһәрендә 3 ай йөрткәннән соң безне санитарный машиналар белән сугыш границасына җибәрделәр. Шунда үзебезнең яраланган офицерларны, солдатларны алып барып, үзебез перевязкалар ясап, үзебез тагын барып, шулайтып алып кайтып йөрдек. Сугыш кырында үлем белән янәшә атлыйсың. Һәр көнне якын иптәшеңне мәңгегә югалтасың. Аллага шөкер, миңа туган ягыма исән-сау әйләнеп кайтырга насыйп булды, ди ветеран. Анда күп кешеләр, күп солдатлар һәлак булды. Машиналар бетте, техникалар бетте. Немец ханнан бетте. Гарифулла абый бердә тик утырырга яратмый. Илкин яңалыклар белән танышып барга вакыт таба. Каралты кура тирәсендә булган эшләрне дә үзе башкарга тырыша. Яшьлегендә батыр егет Балык Бистәсе районы кызы Зөлхәбирә белән кавыша. 3 ул үстерәләр. 2 аныклары, 2 анакчыклары бар. Тырыш Гарифулла абый хуҗалыкта төрле хезмәт башкара. Аннары мал табибы булып эшли. Бүген Зөлхәбирә апа белән ил башлыгының Бөек Ватан сугышы ветераннарын торак белән тәэмин итү указы белән төзелгән яңа мотор йортта гомер кичерәләр. Әлеге инең үз хуҗалыкларында калкып чыгу да Гарифулла абый өчен олы куаныч. Булганына шөкер итеп торучы Габайдуллиннар гаиләсе илдә тынычлык булсын, канлы сугышлар булмасын дип тели. Аны оныта торган түгел инде. Ходай Тәгалә bu оныкларыбызга, балаларыбызга, бар кешеләргә дә бу афәтләрне бирмәсәләр Тәгалә. Тыныч гомерләр бирсәгә, саулык, сәламәтлекләребезне бирсәгә, тигезлекләребез белән гомерләр кичерергә насыйп эйләсәгә. Җиңеп алыбызга шөкранә кылабыз. Алдагы көннәргә дә тынычлыклар белән илебезгә тынычлыклар биреп, шулай яшәргә насыйп булсын. Айдар авылында яшәүче Нәбиулла Фатхуллин бүген якыннары тәрбиясендә тыныч картлык кичерә. Сугышка ул 1943 елның ноябрь аенда алына. 6 айга сузылган әзерлек курсларыннан соң 1944 елның маенда сугышның үзенә 2-нче Белоруссия фронтына алып китәләр. Без сугышка кирдек. Белоруссиядә. Күршеуілі Белоруссия арасынан неместеріне. Неместер де шунда қуып баралары. Біздікілер оңға тайында көптеннен. Бұл 44 жылда. 44. Олар бізге ат ялған кішіге, исә қалған кішіге қалырлық. Қалмасаң, өзің шында қаласың. Бітті. Но, анда немеске беріліп жүру, нету жоқ. Немес өзі ташлап қашаған чағы. Немеслерін қуған чағымызды. Әмма аңа озак сугышырга туры килмей. 1944 елның июлендә аягы бик каты яраланып госпитальгә эләгә. Анда аны 1 ел дәвалыйлар. Бүген аның яралары сыкрап, төннәрен йоклатмый. Туган ягына кайткач ул авылдаш кызы Әсманбикә белән тормыш кура. 9 бала тәрбияләп үстерәләр. Нәбиулла абый гомер буе хезмәттә була. Балта остасы күп кенә авылдашларын йорт куралы итә. Кулга тотып эшләмәгән эш калмады ди ул. Әлдә кулына ул тальян гармон ала. Күзләре күрмәсә дә, куллары гармон телләре буйлап йөгерә.
Гармонда уйнарга өйрәнергә теләгән малайга күрше абыйсы үз гармонын биреп тора. Сабыр, көчле, ихтиярлы Набиулла абый үз теләгенә ирешә. Егетләрне гармон уйнап армия сафларына җибәрә. Соңрак авылдашларын гармон моңы белән сугышка озатып кала. Гармонга Кечкенә вакытта кечкенәләре юк. ничек өйрәндегез? Кем өйрәтте соң? Үзегез өйрәндегезме? Безнең күрешендә листик булып эшләүче Кәримулла бар я, Ахметчин. Любой вакыт телесәчектә кара түгел. Уйнадык килгәндә уйнап өйрәндек без. 6 ел инде Нәбиулла абый берни күрмәй, якыннары ярдәмендә генә хәрәкәтләнә ала. Шунсы куанычлы. Туган илебезгә җиңү яулаган ветеранның 13 оныгы, 12 ыныкчыгы бар. Якыннарның кайгыртучанлыгын, җылы карашын тыеп яшәгән ветеран бүгенге тыныч, мул тормышка шөкер итә. Илмир Ахмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. 17 апрель көнне Батыр спорт комплексында спортның кул сугышы төрләре буенча ярыш үтте. Бу спорт төре буенча шөгыльләнүчеләр төрле республика күләм генә түгел, ил күләм ярышларда да катнашып, төрле призлы урыннар яулый. Толырак алдагы материалда. Бу көнне Батыр спорт комплексына барлыгы республиканың төрле районнарыннан 8 команда, 80-ннән артык спортчы җыелды. Үзе бер көрәшне хәтерләткән спорт ярышына төрле яшьтәге егет-кызлар килгән. Мы приехали и организованы сегодня первые соревнования в Тюлячах по армейскому рукопашному бою, посвященные победе русского народа под руководством князя Александра Невского на Чудском озере 18 апреля 1242 года. Но самое главное заключается в том, что мы приехали поддержать это начинание в Тюлячах по армейскому рукопашному бою. В связи с этим сегодня здесь участвуют представители и команды с города Казани, Елабуги, Славишевского района и другие команды. Считаю, что для первого турнира, проходящего в Тюлячах, соревнования достаточно весомые, достаточно крупные, потому что порядка более 100 человек у нас сегодня находится на соревнованиях. Это начинание, надеюсь, что продолжится в дальнейшем тоже. Я занимаюсь примерно 3 месяца. К этому спорту меня привлекло то, что я смотрела телевизор. Мне понравилось, как там получают грамоты, дипломы, кубки, медали. Я захотела тоже этим заниматься. С самого начала меня привлек мой дядя, который хотел, чтобы я стала защитником Отечества и чтобы защищал свою родину. На это соревнование я приехала первый раз. Очень сильно волнуюсь, потому что хочу получить первое место. Считаю, что это соревнование довольно-таки не травмоопасно, потому что полное обмундирование, защита достаточно хорошая. И какими качествами должен обладать участник? Это, во-первых, сила воли, духовный настрой и выносливость. Самое главное. Әлегедә ярышлар Чистай, Алабуга, Лаеш, Казан кебек ире шәһәрләрдә үтә. Теләчедә үтүе дә очраклы түгел. Кул сугышы төрләре буенча ярышлар буенча районыбыз лидерлар рәтендә. Тренерлары Юрий Равдин үз шәкертләрен ярыш бәйгеләрдә җиңү өчен бар көчен биреп әзерли. Сегодня у нас в Тюлячах проходят бои по армейскому рукопашному бою в честь победы Александра Невского на Чудском озере. И вот у меня победа была только что за 35 секунд. Это не самая быстрая победа, которая у меня была. Самая быстрая победа, которую я провел, была 8 секунд. Я вывел соперника на болевой. Данный вид спорта мне очень нравится, потому что этот спорт учит нас защищать себя, своих детей, жен, матерей. То есть у нас даже есть девочки, которые занимаются уже по 3 года. Одна ездила в Германию, она заняла первое место по борьбе в Германии. Бу спорт төре белән егетләр генә түгел, кызлар да кызыксына. Үзенә нәрсәсе белән җәлеп итә дигән сорауга үз-үзеңне якларга өйрәнәсең дип җавап бирә алар. Районнан бу спорт төре белән хәтта Германиягә кадәр барып җитеп, 3нче урынны яулап кайтучылар булган. Мисалга Теләчедән Екатерина Кадреева Россия чемпионкасы исеменә лаек булган. Я занимаюсь армейским рукопашным боем уже с 2012 года. Когда я пришла первый раз, там проводился семинар, и я присутствовав на этом семинаре,
заинтересовалась, меня заинтересовал этот вид единоборства, я решила им заниматься. На данный момент я стала чемпионкой России по панкратиону. Благодаря нашему тренеру я достигла очень многих успехов. Көн буена сузылган ярышларда Теләче районы командасы 6-нчы урынга лайык булды. 3 спортчы 3-нче, 2-се 2-нче, 1-се 3-нче урыннарны яулады. Лилия Кыямова, Эльнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Район башкарма комитеты җитәкчесе карары белән районда 1 апрельдән 31 майга кадәр торак пунктлар, оешма предприятиелар, учреждения территорияларын, балалар мәйданчыкларын, массалы күләм ял итү урыннарын, юл кырыйларын, автомобиль юлларын, сәнәгать һәм көнкүреш калдыкларына чистарту 2 айлыгы игълан ителгән иде. Шул уңайдан районыбызда һәр атнаның шимбәсендә өмәләр үтә. 2 айлыкны үткәрү буенча район штабы төзелде, территорияларын чистарту буенча чаралар планы эшләнде. Хөрмәтле райондашларыбыз, үзебезнең җирлекне үзебез генә моторлый алабыз, шуңа да әлеге өмәләрдә һәрберебез дә актив катнашсак иде. Эковесна 2016. 2 месяца санитарно-экологической очистки в Татарстане. Хочешь, чтобы жизнь стала лучше? Начни со своей территории. Эковесна 2016. Чисто на душе, чисто вокруг. Быел сентябрь айында Россия Дәүләт Думасына депутатлар сайлыйбыз. Бердәм Россия партиясе әлеге вазифага кандидатларны алдан тавыш бирү юлы белән сайлаячак. Шул уңайдан узган атнада район мәдәният йортында сайлаучылар алдан тавыш бирү юлы белән 7-нче чакырылыш Россия Дәүләт Думасына депутатлыкка сайланачак кандидатлар белән очрашты. Соңыннан һәр сайланачак кандидатка сайлаучылар тарафыннан сораулар бирелде. 22 майда сайлау участокларына Татарстанда яшәүче һәркем килә һәм тавыш бирә алачак. Теләче районында депутатлыкка кандидатларны сайлап алу буенча тавыш бирү өчен 6 сайлау участогы эшләячәк. Теләче информ мәгълүмат үзәге 9 май бөек җиңү бәйрәме уңаеннан традицион без онытмыйча яшибез дип исемләнгән язмалар бәйгесе үткәрә. Бәйгедә мәктәп укучыларыннан тыш Теләче газетасы белән ныклы элемтәдә торучы хәбәрчеләребез дә катнаша ала. Бәйгегә нәтиҗә май урталарында ясалачак. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле Теләче газетасын укучылар. 1 апрельдән 2016 елның 2нче яртысы өчен рәсми төстә Теләче газетасына язылу башланды. Тулысы белән язгы һәм җәйге мәшәкатьләргә күмелгәнчә район газетасына язылырга онытмыйк. Район газетасы безнең гәҗит, биредә һәрбер яңалык урын алган. Район газетасы район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авызы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз. Һәм тагын бер мәгълүмат 30 апрель көнне район мәдәният йортында районыбызның 25 еллыгына багышлап игълан ителгән Туган җирем Теләче дип исемләнгән сәнгать фестиваленең гала концерты узачак. Әлеге тамаша кичке сәгать 7-дә башлана, билет бәясе 200 сум. Рәхим итегез. Шуның белән хөрмәтле тамашачыларыбыз, Теләче телевидениесенең бүгенге эфир чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мин сезгә хәерле матур имин кичләр теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр алда безне бәйрәм яллары, май бәйрәмнәре көтә. Яллар күңелле һәм хезмәт белән үтсен. Исән-сау булыйк, бәйрәмнәрдән соң очрашканга кадәр.